Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Ни өчен безнең балалар ач тора? Нишалы мәктәпләренең берсендә укучы балаларның әткәниләре яңа шәһәрдә кайнар ризык булмавына зарланды. Кешеләре каршы, законы киресенчә. Шәһәрнең сәүдә үзәкләренең берсе янында җәмәгать бәдрәфен төзү дәвам итә. Тиешле карарга кул куелды. Чаллының җәмәгать транспортларында йөрү бәясе артачак. Татарстанда яшәүче тагын 48 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның 2 яңа очрагы теркәлде. Соңгы мәгълүматларны республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп 22 октябрьгә Татарстан буенча барлыгы 7991 авыру очрагы теркәлде. Аларның 6848 терелгән, 45 узган тәүлектә. Теманы дәвам итеп, COVID-19 сәбәпле санитар-эпидемиологик чараларны үтәмәгән очрактан Татарстанда җәмәгать туклануы объектларының эш вакытын чикләргә мөмкиннәр. Бу хакта Россия кулланучы хукукларын яклау буенча күзәтчелек хезмәтенең Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина хәбәр итте. Аның сүзләренчә, рестораторлар залны 70%-ка гына тутыру, бию зонасын ябу таләпләрен һәм яңа коронавирус инфекциясенә каршы кисәтү чараларын үтәргә тиеш. Әгәр барлык чаралар үтәлсә, кафе һәм рестораннар гадәти режимда эшләячәк. Саклану чаралары үтәлмәсә һәм эшмәкәрләрдән юридик затлардан көткән җаваплылык булмаган очракта, бу мәсьәлә буенча фикер алышу булырга мөмкин, дип хәбәр итте ведомство җитәкчесе урынбасары. Ни өчен безнең балаларны ашатмыйлар? Социаль челтәрдә 51-нче мәктәп укучыларының әти-әниләре шундый шикаят белән чыкты. Постта балалар укый, шулай ук берничә түгәрәккә йөри. Ни өчен нәкъ менә шушы мәктәптә шундый проблемалар диялар? Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Инде 2 атнадан артык 51-нче мәктәптә кайнар ризык булмау турындагы хәбәр социаль челтәрләрдә барлыкка килде. Расписаниедә дәресләрдән тыш көнгә 2 тапкыр тренировкалар булга карамастан, балаларга иртәнге аш кына бирәләр. Интернеттагы язмада мәктәп администрациясенең мәктәп туклану предприятиесендәге үзлекләргә сылтама ясауы белдерелә. Без мәктәп туклану оешмасының генераль директоры Валентина Гусева белән элемтәгә кердек. Ул аларның эшендә бернинди үзлеклеләр дә юк дип хәбәр итте. У нас никакой поломки школьного питания нет. То есть всю заявку, каковую они дают, мы полностью всю заявку выполняем. В других школах кормят двухразовым питанием. Просто у них проблема в том, что у них нет кадров. У них 2 повара, оба заболели. И поэтому некому было готовить. А так мы, как школьное питание, мы всю полностью заявку им на полуфабрикаты, на овощи чищенные, мы все полностью выполнили в полном объеме. Мәктәп җитәкчелеге сөйләвенчә, 11 сыйныф укучыларының барысы да кайнар аш белән тәэмин ителгән. Социаль челтәрләрдә сүз икенче өстәмә туклану турында бара. Шуннан да 6-11 сыйныф укучыларына ул бирелми, чөнки хәзер мәктәп ашханәсендә кадрлар катлыгы бар. Исходя из своих технических, физических возможностей, мы пока кормим начальные классы. С сегодняшнего дня еще и 5 класс у нас. 6-11 классы, те родители, которые желают своих детей кормить второй раз, в ближайшее время тоже будет возобновлено. Социаль челтәрләрдәге шикаяткә республика прокуратурасы да игътибар иткән һәм бу юнәлештә тикшерү алып барыла. В связи с появившейся в СМИ информацией о непредоставлении горячего питания в СОЖ-51 города Набережные Челны начата прокурорская проверка, по результатам которой в случае выявления нарушений действующего законодательства будут приняты меры реагирования. Бүген исә 51-нче мәктәптә өстәмә туклану яңартылуы билгеле булды. Мәктәп җитәкчелеге сүзләренә караганда, авырган пешекчеләр терелеп 2-3 көннән соң эшкә чыгачак. Шуннан соң мәктәптә туклануны оештыруда өзлекләр тамамланырга тиеш. Лилия Гатина, Константин Величко, Сергей Кищенко, яңалыклар. Төзелеш тирәсендә халыкның канәгатьсезлеге артагына бара. Безнең уңайсыз бәдрәф турындагы репортаждан соң Чаллы ТВның кайнар элемтәсенә зарланучылар күбәйде. 9-5 йортына якын яшәүчеләргә базар һәм сәүдә үзәге эшчеләренә бәдрәфнең урыны ошамый. Аны төзүне туктату теләге белән алар төрле хакимият органнарына мөрәҗәгать иттеләр. Безнең төшерү төркеме кабат шул урынга юл тотты. Төзелешкә каршы булуның төп сәбәбе бәдрәфнең урнашачак урыны. 9-нчы комплексның иҗтимагый үзидарә рәисе белән без шунда очраштык һәм ул барлык каршы килүчеләр исемнәренең фикерен белдерде. Общественное пространство, оно, конечно, должно иметь и такие объекты, как общественный туалет. Здесь очень большой поток
который идет на рынке, который идет в магазин. Общественный туалет, безусловно, нужен. Только нужно, конечно, выбирать место, то есть дислокация его, размещение его не совсем удобно. Җәмәгать бәдрәфе төзелеше өчен урын нәкъ урам уртасыннан алынган, халык бирдә күпләп йөри һәм ул комачаулык тудыра. Хәзер йортка һәм базарга таба бару өчен бәдрәфне урап йөрисе булачак. Ну нет, ну туалет он нужен, народ много ходит. Везде он кусты, чтобы не обоссали. Вот с края поставьте. Зачем нужно среди дороги? Что за глупости? Тут, как можно сказать, молодежь тоже гуляет. Ну, тут получается, как скажем, торговый центр. Будет пахнуть, мусорить. А если бы его поставили с края, а не вот здесь? Вы Ну, были за то, что поставили? Ну, не знаю, куда-нибудь с краю. Шәһәр хакимиятеннән хәбәр итүләренчә, җир участогы шәхси затка җәмәгать бәдрәфе төзү өчен бирелгән. Моның өчен шәһәр төзелеше кодексының 51 маддәсе буенча законлы рөхсәт бар. Әлеге җир участогы муниципаль биремлеккә карамый һәм бирдә яшәүчеләрдән рөхсәт сорау таләп ителми дип белдерде мәгълүмати сәясәт һәм җәмәгатьчелек белән элемтә идарәсе башлыгы Рима Мөхәммәтҗанова. Җәмәгать бәдрәфен декабрь азагына кадәр тапшырырга планлаштыралар. Лилия Гатина, Руслан Бикмөхәммәтов, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шаулы җәмәгать транспортында йөрү бәясе артачак. Хәзер ул 25 сумнан тәшкил итәчәк. Татарстанның тарифлар буенча дәүләт комитеты тиешле карарга 14 октябрьдән кул куйды. Документы басылып чыкканнан соң 10 көн узгач ул үз көченә керәчәк. Шулыдан тыш әлеге бәя Түбән Кама һәм Әлмәт автобуслары һәм трамвайларына да кагылачак. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Шаулы пассажир йөртүчеләре юл бәясен 2018 елда ук 25 сумга кадәр күтәрүне сораганнар иде. Тәмле һәм сыйфатлы продуктларны, Европа кием салымнарын, өй өчен тукмадан тегелгән әйберләр һәм башка бик күп товарларны тиздән Удмуртия ярминкәсендә сатып алырга мөмкин булачак. Ул 28 октябрьдән 1 ноябрьгә кадәр барачак. Ярминкәнең байлыгын һәм муллыгын Шаулы кунаклары һәм шәһәрдәшләр 32 комплекс янында урнашкан Мегастрой гипермаркеты павильонында бәяли алачак. Камчаткадан һәм Якутиядан диңгез продуктлары, Удмуртия һәм Белоруссиядан ит деликатеслары, Төмәннән сырлар, Азәрбайҗаннан җиләк-җимеш һәм яшелчәләр, үлән чәйләре, чикләү һәм җиләк-җимеш, төрле баллар тәкъдим ителә. Ярминкә кунакларын Германиядән сезонлы өс киеме, монгол трикотажы, уңайлы өй текстиле һәм Чехиядан кулдан ясалган брош һәм бизәнү әйберләре көтә. Ярминкәдә барлык профилактик чаралар да үтәлә. Бу сезгә ихрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сәламәт булыгыз. 31 октября. Концертный зал Сары Садыковой. Ирина Круг с программой «Ты сердце и душа» не оставит тебя равнодушным. Сезонная распродажа пряжи. 100 рублей за упаковку. Травка, шерсть, акрил. База Заречья, 9-й склад.